Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсын Риева, исәмсіз. Хауа десант ғаскерлері хөнери бейрамларын белгілеп өтті. Тиренайтілген диспансеризация программасы ішлей башлады. Әлмәтті триатлон бойынша Ресей біріншілігі ұзды. Бүгін 2 август күнні хауа десант ғаскерлері хөнери бейрамларын белгілеп өтелер. Қойда қорқыныш, қойда юғары хәрби күнікме һәм физик әзірлік, өз-өзіңні құрбан ету һәм батырлық керек, алар шунда. Тұрмыш миссиясымы яки террорчылыққа қаршы операцияда қатнашуымы зәңгәр беретлар һәр вақыт алғы сызықта. Әлмәт районында һәм шәһәрендә дә десант деген ғырур исемне йөртүчеләр шактый. Аларның бәйрәме турында алдағы сюжетта. Зәңгәр беретлар сафларына эләгүчеләр һәр вакыт хөрмәт уята. Бүген һава десанты гаскәрләре көне уңаеннан якташ десантчылар зәңгәр беретларын киеп очрашуга килде. Алар ел саен Ленин мәйданында җыелышып котлаулар кабул итәләр. Служба в десантных войсках в нашей стране была и остается делом особого почета, героизма и доблести. Алар мондай дулкынландыргыч хисләрне елга бер тапкыр кичерә. Шушы күләмдә десантчылар формасында бергә җыелганда гына Алексей Егоров Мәскәү өлкәсендә урнашкан 38-нче аерым гвардия полкында хезмәт иткән. Авырлыкларны без һәр вакыт җиңдек. Марш ыргыту, сикерүләр без барыбыз да горур рәвештә үттек. Безне өлкән буын укытты, ә без тәҗрибәне яшь буынга тапшырдык. Очрашуны дәвам итеп зәңгәр беретлар һәйкәл янында истәлеккә фотога төштеләр. Хәрби бурычларын үтәгәндә гомерләре өзелгән десантчыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шулай ук армия генералы һәм Советлар Союзы герое Василий Маргелов бюстына чәчәкләр салдылар. Десантчылар союзы вәкиле Булат Захитов та әлеге төр гаскәрләрнең уникальлеген билгеләп үтте. Барлык бурычларны тиз һәм оператив хәл итәләр. Алар мобиль. Безнең һәрбер сикереш үзе зур батырлык. Десантчылар үткән буынның патриотик һәм хәрби традицияләрен хөрмәт итә. Бездән башка беркем дә түгел дигән канатлы сүзләрнең асыл мәгънәсен исбатлый. Алсын Риева, Олия Бейрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2021-нең 1 июленнән COVID-19 белән авыручылар өчен тирәнәйтелгән диспансеризация программасы эшли башлады. Аңа нинди тикшерүләр кергәнлеген Алсу Әмирова сюжетында белә аласыз. Бүтін дүния сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматлары буенча COVID-19 белән авырганнан соң да 12 атна үткәч тә һәр 10нчы пациентта төрле симптомнар сакланырга мөмкин. Таҗлы вирус симптомнарсыз үтсә дә организмны кукшата ди белгечләр. Коронавирус инфекциясе белән авырганнан соң йөрәк, кан тамырлары, сулыш системасы эшчәнлегендә тайпылышлар күзәтелергә мөмкин. Барлыкка килгән үзгәрешләрне вакытында ачыклау өчен хәзер җирле поликлиникада диспансеризация узарга була. Гадәти диспансеризация, анализлар һәм тикшерүләрне билгеле бер җыелмасы булса, COVID-19 белән авыручылар өчен диспансеризация ул гадәти диспансеризацияның киңәйтелгән программасы. Для граждан, которые... Яңа коронавирус йогышлы авыруын кичергән гражданнарга канның тирәнтен анализы ясала. Канга шулай биохимик анализ ясала, организмның кислород белән байтылуы тикшерелә. 6 минут йөрү белән тест үткәрелә. Йөрәккә УЗИ уздырыла. Сатурация 94%-тан ким булган чиракта шулай компьютер томографиясе үткәрелә. Сатурация ул артериаль канда кислород концентрациясе күрсәткече. Ул пациентның физик йөкләнешләр ничек кичерүен күрсәтә. 6 минут йөрү тесты вакытында кеше үзе өчен уңайлы темпта үтә торган максималь ораны үлчиләр. Бу пациентның йөрәк эшчәнлеген билгеләү өчен кулланыла. Әлеге тестларны һава җитмәү һәм шешенүләр артса яки беренче мәртәбә барлыкка килсә үткәрү мөһим. Тикшерүләр махсус диспансеризацияның беренче этабында үткәрелә. Икенче этап беренче этап нәтиҗәләренә бәйле. COVID-19 белән авырганнан соң махсус диспансеризацияның яшәү урыны буенча ОМС полисы аша түләсез үтеп була. Алсу Әмирова, Олия Бейрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт журналистларының үзләренең күкрәк билгесе барлыкка килде. Бу Татарстан Республикасының атказанган төзүчесе, Россиянең нефть һәм газ сәнәгате атказанган хезмәткәре, энергетика министрлыгының мактаулы энергетика Виктор Городний инициативасы һәм ярдәме белән мөмкин булды. Беренче билгеләрне журналистика ветераннарына Татарстан журналистлар союзының Әлмәт бүлеге рәисе Наилә Әл-Аюби тапшырды. Аның өчен журналистларга Ямаш авылына сәяхәт оештырдылар. Каләм ияләре авыл храмында, Шишмәдә, шулай ук җиңү паркларында булдылар. Бу объектларның барысы да биредә Татарстан нефтчеләре һәм Виктор Исаковичның шәхси ярдәме белән барлыкка килгән.
Бүгін Татарстан Республикасы журналистлар бірлігінің әлмәт бөлігі өз ішінің 88 профессионалын бірләштіре. Аңа журналистика ветераннары, масса күләм мәгълүмат чаралары редакторлары, корреспондентлар, тәрҗемәчеләр, верстальщиклар, оператор һәм фотографлар керә. Безнең бүлек республикада сан ягыннан иң зуры һәм активлык буенча алдынгылардан санала. Бу яллар спорт чараларына бай булды. Шуларның иң зуры триатлон буенча яшүсмерләр арасында Россия беренчелеге. Аның беренче этабы бездә июнь айында узган иде. Бу юлы калабыз триатлонда үзләрен сынарга теләүче тагын 2 төр спортчыларны җыйды. Лина Хәсәншина дәвам итә. Әлмәт принимает очередное. Әлмәттә чираттагы зур ил күләм спорт чарасы триатлон буенча Россия беренчелеге уза. Илебезнең 28 регионнан 300-дән артык кеше триатлонда катнашырга килгән. Ярышта яшь буенча 2 төркем спортчылар катнашты. Беренче төркем 13-14 яшьлекләр. Алар 300 метр йөзеп, 8 километр велосипедта узышып, 2 километр йөгерергә тиеш иделәр. 15-17 яшьлек егет-кызларга исә 500 метр араны йөзеп, 13 километр араны велосипедта һәм 3,5 километр йөгереп узу каралган. Мин әз генә йөгердем, ә инде ардым. Ә бит триатлонда катнашучылар йөгерүгә хәтле йөзәләр һәм велосипедларда узышалар. Бәхәссез, триатлон катнашучылардан көч, егәрлек һәм шидамлык сорый торган спорт төре. Шуңа күрә Россия беренчелеге 2 көн дәвамында узды да. Нәтиҗәдә 13-14 яшьлекләр арасында да Волгоград өлкәсеннән Варвара Антонова һәм Чуваш республикасыннан Кирилл Скрябин беренче урынны яулады. Икенче төркемдә Дмитрий Карпеев беренче урынны алды. Кызлар арасында Дарья Захарова иң яхшылар. Эмоции хорошие. И все хорошо. Дарья Захарова триатлонда һәрчак йөзү авыррак ди. Дмитрий Карпеев та велосипед һәм йөгерү җиңелрәк ди. Поплылось хорошо. Яхшы йөзелде, анан велосипедта бардым, егылдым, куып тотмам дигән идем. Шәп йөгердем. Йөгерү минем иң яхшы триатлон төре. Шуңа куып та тоттым, узып та киттем. 13-14 һәм 15-17 яшь категорияләрендәге ярыш нәтиҗәләре буенча иң яхшылар октябрьдә Төркиядә узачак, Европа беренчелегендә илебездә аны яклаячак. Лина Хәсәншина, Олия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында шәһәребез халкы һәм кунаклары төрле мәйданчыктагы артистларын чыгышын карый, мастер-классларда катнаша, күңелле матур итеп яллар үткәрә алды. Шундый мәйданчыкның берсе булган Чайный дворик скверында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Бу кичәнең тагын бер кызыклы мастер-классы ул кисеп ябыштыру. Бу балаларга гына түгел, өлкәннәргә дә бик кызык. Үзем дә ябыштырып карарга булдым. Аппликация ясау мөстәкыйлек, пөхтәлек һәм сабырлык кебек файдалы сыйфатларны үстерә. Вак детальләрне кисү, ябыштыру кебек гади генә күнегүләр баланың вак моторикасын үстерә. Бу фикер белән мастер-класс күрсәтүчеләр дә килешә. Миңа бу кичәләр бик ошый, потому что балалар белән бергә уйныйбыз, балалар белән бергә аралашабыз, олылар да безнең белән утыралар, алар да безнең белән уйныйлар. Безгә бик ошый бундай уйныйлар, мероприятиелар. Күбрәк булса ярар. Илмира Идрисова икенче балалар сәнгать мәктәбендә укыта. Иҗатның кешегә ни дәрәҗәдә тәэсир итүен ул бик яхшы белә. Биредә ул пластилиннан сыннар ясауны өйрәтә. Бу мастер-класс безнең менә җиңел пластилин белән ясала. Менә бу моның стиле инде каргопольский мишка дип атала инде. Шул. Но без инде можем ясарга даже, например, менә мондый мишкаларны. Бу мишка безнең мишка тыди дип атала. Моториканы развивать итә бит. И, конечно же, фантазияны развивать итә. Чайный дворик скверында балалар прәндек бизәп гуаш белән буяу мастер-классларында катнашса, өлкәннәр җырлар һәм төрле музыка уен кораллары уйнавын тыңлады. Для исполнителей Башкаручы кеше өчен иң мөһиме тамашачының тәэсирен алу, чыгыш ясап, аның энергетикасын тою, һәр сәхнәгә чыгу онытылмаслык һәм гел ниндидер яңа нәрсә кебек. Лина Хәсәншина, Олия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Олия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.